В каком городе нет? Первый садовый, второй загородный, третий фабричный, первая парковая, вторая индустриальная, третья улица строителей. Һәрбер күренеше канатлы гыйбарәгә әверелгән фильмны карамаган кеше юктыр. 75нче елда дөнья күргән кинокартина бүгенгә кадәр һәр яңа ел бәйрәмен бизи. Мәскәү Ленинградта баксаң Әлмәттә дә бар икән. Менә ул төзүчеләр урамы 25нче йорт. Ишек аллары да кинодагы кебек. Дөрес домофоннар гына элек булмаган. 12нче фатир хуҗалары өйдә юк иде. Күршеләре фильмны яратып карый һәм яшәгән урыны белән горурлана. Неужели бөтен шәһәрдә дә андый урам бар, андый квартиралар бар дип. Мен әйтәм, безнекедә шул знаменитый гаиләне бетә инде, только күрүчеләр юк, мен әйтәм монда. Икенче шәһәрдән. Аларның фильм герое кебек мунчага барганнары юктыр. Табиб Евгений Лукашин кебек адашырлар иде. Москва, 3-я улица, строителей, дом 25, квартира 12. Вот, считайте, это документы, между прочим. Төзүчеләр урамы 25нче йортны без Биектау районының Дебияс авылында да таптык. Әлбәттә, ул күп катлы түгел, әмма менә шушындый матур татар авыл иләре дә төзүчеләр 25 адресын йөртергә мөмкин. Кызганычка каршы, безне бүген монда кертмәделәр. Әллә уялдылар инде, әллә үзләре дә иске яңа ел алдыннан адашып Ленинградка киткәннәр. Вы что, намекаете, что я в Ленинграде? Монда адашырлык түгел анысы. Дебязның төзүчеләр урамында нибары 10 йорт. Һәрберсендә яңа ел кичендә «Ирония судьбы» фильмын карыйлар. Без бик горурланабыз. Безнең авылыбызда да төзүчеләр урамы бар. Бәлки бездә бу йортка адашып керербез әле кинодагы кебек. Шаяртып булса да, иске яңа елны каршыларга. Әйдәгез чәй эчәбез дип әйтәбез. Узыгыз, чәй эчәбез дибез. Как скучно мы живем. У нас пропал дух авантюризма. Ипполит әйтмешли, мөгъҗизага шаный, кызык-мызыкны үзебез ясыйк. У вас ботиночки на тонкой подошве, так что умрем рядом. Репортажны төшергәндә фильмдагы кебек зәмхәрир салкын иде. Бер йортка да эләгә алмадык. Барысы да Ленинград качканнар ахырсы. Әмма тормыш булыр идемени, ирониясе булмаса. Иң соңгы ноктада Түбән Камада материалны төшереп битердек дигәндә генә безгә мондагы 25нче йорт 12нче фатирда ишек ачтылар. Сәмсез? Нәбиуллиннар гаиләсе монда 98нче елдан бирле яши. Күченгәндә башта игътибарда итмәгәннәр. Хәзер шаталар. Казанга бер барганым, больница буенча бер врач әйтә, "О, дисез ди, с легким паром адрес буенча туры килә икән бит" диде. Шуңа күрә инде тагын да горурлам. Әйе, әйтә кунакка килегез диде. Ключ подошел. Предположим, адрес совпал. Конечно. Но вы же не могли не заметить, что в квартире мебель другая. Да такая же самая. Һәр ел сайын карыйбыз киноны, шаярабыз да, бергә утырып, көлеп алабыз. Бәйрәмнең бар матурлыгы да шунда бит инде. Каждый год 31 декабря мы с друзьями ходим в баню. Моемся. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Аюпов, Филүзә Хәмидуллина, Вадим Илларионов, Рамил Закиев, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.